Эфирде яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Гөнаһсыз үзелгән гомерләр. Мәскәүдә булган терактта һәлак булганнар истәлегенә Ознакайда чәчәкләр салдылар. Бүтән илдә менә шундый чәчкәләр куялар, свечалар куялар, урнаштыралар. Без дә инде читтә калмыйбыз. Язгы каникуллар имин үтсен. Балаларга игътибар тагында көчәя. Баланы өйдә дә өйрәтергә кирәк, мәктәптә дә өйрәтергә кирәк. Ел инде аларны сөйләп торырга шигенем. Фәхрине үтереп ташладылар. Әлмәт театры сәхнәсендә беренче киноспектакль. Бу безнең яшьләрне искә төшереп алды, чөнки безнең яшьлектә шулай үтте. Март кичендә Мәскәүнең Крокус Сити Холл концерт залында булган террорчылык акты бөтен дөньяны тетрәндерде. Күпме кешенең гомере өзелде, күпмесе авыр тән җәрәхәте алды. Кайгыны уртаклашып, Әлмәттә теракт корбаннарына багышланган стихияле мемориал оештырылды. Ул шәһәр паркына керү янында урнашкан иде. Шәһәрлеләр һәлак булучылар истәлегенә чәчәкләр һәм шәмнәр китерә алды. Мәтәм көнендә үк шәһәр администрациясе бинасында дәүләт флаглары төшерелде. Бүтін ил буенча барган мәтәм акциясына Ознакай халкы да кушылды. Терроризм корбаннары истәлегенә уздырылган митингта район җитәкчелеге, ветераннар, мәктәп укучылары, гомумән битараф калмаган шәһәр халкы җыйналды. Катнашучылар алдында район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов чыгыш ясап, мондый авыр вакытта халыкның бердәм булуын билгеләп узды. Бүген бик авыр көн, бүген бөтен ил буенча инде траур билгеләнгән, безнең президентыбыз белән. Бүтән илдә менә шундый чәчкәләр куялар, свечалар куялар, урнаштыралар. Без дә инде читтә калмыйбыз. Безнең шәһәребездә инде менә бүтән иләр флагларын төшердек, кара ленталарын бәйләп куйдык. Бүтән Ознакай халкы исеменнән шушы һәлак булган халыкның туганнарын кайгыларын уртаклашабыз. Мондый көнне район ветераннары да читтә кала алмый. Алар да Мәскәү халкы белән кайгы кичерә. Бу котышкыч хәл бер дигән тыныч тормышта яшәгән кешеләрне вафат булуы безнең барыбыз өчен дә барыбызны да тетрәндерде. Илләребез тыныч булсын иде, дөньялар тыныч булсын, мондый афәтләр яңадан килмәсен ди. Митинг шәһәрнең гаилә һәйкәле янында барды. Катнашучылар теракт корбаннарын 1 минут тынлык белән искә алдылар. Һәйкәлгә чәчәкләр, шәмнәр, йомшак уенчыклар куйдылар. Общественный совет разделяет. Район иҗтимагый советы бу зур югалту кайгысын уртаклаша. Барыбыз да белә, мондый вакытта без берләшергә тиеш. Без Мәскәү белән, бөтен Россия белән кайгы кичерәбез. Для нас это невосполнимая утрата. Митинглар районның барлык авылларында һәм Актүбә бистәсендә дә узды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүген Әлмәтнең гомум шәһәр планеркасы да җомга көн кич белән Мәскәү янындагы Красногорск шәһәрендә Крокус Сити Холлда булган террор һөҗүме корбаннарын искә алудан башланды. Киңәшмәне ачып, Әлмәт муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Каюмов масса күләм чаралар үткәргәндә, шул исәптән сәүдә күңелләшү үзәкләрендә, транспорт, коммуникацияләр һәм элемтә, энергетика объектларында кешеләрнең тормышына, сәламәтлегенә һәм әйләнә-тирә мөхиткә куркыныч тудыручы предприятиеләрдә куркынычсызлык чараларын көчәйтүне кирәк дип саныйбыз, дип билгеләп үтте. Алга таба башкарма комитет җитәкчесе 2025 елда төзекләндерүгә планлаштырылган иҗтимагый киңлекләрне сайлап алу мәсьәләләренә игътибарны юнәлтте. Тавыш бирү 15 марттан 30 апрельгә кадәр Татарстан Республикасы Дәүләт һәм муниципаль хезмәтләр порталында халыкны сораштыру сервисы һәм Татарстан Республикасы хезмәтләре мобиль кушымтасы аша уза. Үткән ел белән чагыштырганда иҗтимагый территорияләрне сайлап алуны безнең Ишегалды республика программасының Ишегалды территорияләренең беренче чираттагы исемлеген билгеләү буенча тавыш бирү белән бергә алып барыла. Коллеги, прошу также в этом активно поучаствовать. Хезмәттәшләр, бу эштә дә актив катнашуыгызны һәм үз фикерегезне белдерүегезне сорыйм. Безгә халыкның карашын киләсе елда ремонт өчен халыкка нинди иҗтимагый киңлекләр һәм ишегалды территорияләре мөһимлеген аңларга кирәк. В этом и в текущем, следующем, то есть году.
Моннан тыш планерка барышында жылыну түбәләрне чистарту һәм башка йөкләмәләрне үтәү 19 март планеркасы протоколы буенча чаралар булдырылуы хакында район советы аппараты җитәкчесе Роза Әфләтунова докладында яңгырады. Киңәшмәдә катнашучыларга 2023 елда Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге эшчәнлеге нәтиҗәләре һәм 2024 елга бурычлар турында доклад тәкъдим ителде. Лина Хасаншин, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт компаниясе. Бәле аяк астында диләр. Шимбә Әлмәттә янгын чыгып, ирад зыян күргән. Бу хакта Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан Республикасы буенча баш идарәсе матбугат хезмәтендә хәбәр иттеләр. Беренчел мәгълүматлар буенча Риза Фәхретдин урамындагы 5 катлы йортта фатир янган. Янгын сөндерүчеләр янган фатирдан 52 яшьлек иратны коткарганнар. Зыян күрүче агулану билгеләре белән хастаханәгә озатыла. Янгынның мәйданы 6 квадрат метр тәшкил иткән. Утны оператив рәвештә сүндерәләр. Бәхетсезлек очракларын кисәтү максатыннан янгын күзәтчелеге бүлеге әтиәнләргә балаларга гади кагыйдәләрне искә төшерә. Бигрәк тә хәзер балаларның каникул чорында балалар өйдә үзләре генә калганда буш вакытларында нәрсә белән шөгыльләнүен контрольдә тоту мөһим. Шуңа әтиәнләргә баланың ничек ял итүе турында уйланырга, олылар булмаган вакытта килеп чыгарга мөмкин булган төрле экстремаль ситуацияләрдә үзеңне тоту кагыйдәләрен янә искә төшерергә кирәк. Каникуллар бәлә казасыз үтсен өчен һәр бала куркынычсызлык кагыйдәләрен белергә тиеш. Мәктәптә алган әлеге белемнәрен ныгыту өчен әти-әниләрнең дә балалар белән куркынычсызлык чараларын үтәү турында аерым әңгәмәләр үткәрүе мөһим. Yollarda yürü kagidelerin üretmişe bulmuş kızım o şehir yerinde обязательно. Alar bitindi mektepke de yeriler. Münengine nilerge yeriler, münengine художественный nilerge yeriler. Обязательно kiregansa. Nişisin indi balanı ide de üretirge kirek, mektepte de üretirge kirek. Gel indi alarını silep duruyorsun. Несмотря на то, что мы еще не ходим ни в какие учреждения. Без әле бакчага яки мәктәпкә йөрмәсәк тә, балаларыбызга кичкенә яшьтән үк куркынычсызлык кагыйдәләре турында аңлатырга тырышабыз. Чөнки һәр кайда бик игътибарлы һәм сак булырга кирәк. Без балаларыбыз өчен җаваплы. Нужно быть очень внимательным, аккуратными, потому что мы в ответе за наших детей. Дома обязательно, если дети остаются одни. Өйдә балалар ялгыз кала икән, бу әлбәттә кагыйдәләрне көндәлек искә төшерү дигән сүз. Күбрәк кабатлаган саен яхшырак. Без шырпының уенчык түгел, өлкәннәрсез газ кабызырга ярамаганын, урамдагы куркынычсызлык кагыйдәләрен, юлда як-ягыңа карарга кирәк икәнен искә төшерәбез. Конечно, машины, то есть надо смотреть по сторонам. Шулай ук язгы каникул чорында сулыклар янында уйнау куркыныч булуы турында онытмаска кирәк. Март азагына Әлмәт сулыкларында кар инде эри башлады. Елга өсләрен каплаган боз урыны белән калын күренсә дә, эрегән сулар аркасында кеше авырлыгын күтәрә алмый. Белгечләр балаларга сулыкларга якын бармаска, бозга басып уйнамаска, күперләргә җыелмаска, чыкыр сулык һәм кыюларга якын килмәскә кирәклеген билгеләп үтә. Обстановка в этом году более, скажем, подход к этому серьезный даже. Быел хәл җитди, кар маслары 2 тапкыр күбрәк иде. Шуңа су буйларында икләтә игътибарлырак булырга кирәк. Хәзерге вакытта бигрәк тә кинәт суга төшеп китү мөмкинлеге зур. Гадәттән тыш хәл була калганда 112 телефоны аша бердәм дежур диспетчерлык хезмәтенә шалтыратыгыз. Язгы каникул велосипед юллары ачылу чорына да туры килә. Шуңа юл йөрү кагыйдәләрен җәяүле буларак та велосипедта яки скутерда йөргәндә дә үтәргә кирәк. 1 гыйнвардан бүгенгә кадәр Әлмәт шәһәре юлларында 16 яшькә кадәрге балалар катнашында 2 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 2 бала тән җәрәхәтләре алган. Җәяүлеләр катнашында 3 юл транспорт һәлакәте булган. Аларда кызганычка каршы 1 җәяүле һәлак булган һәм 2 җәяүле тән җәрәхәтләре алган. Юлны кичкәндә яки күрү мөмкинлеге җитәрлек булмаган шартларда юл кырыенда хәрәкәт иткәндә җәяүлеләргә яктылык кайтаручы элементлар кулланырга киңәш Торак пунктлардан китү очрагында яктылык кайтаручы элементлар куллану мәҗбүри. Әлмәт дәүләт автоинспекциясе юлның барлык катнашучыларын игътибарлы булырга чакыра. Дәүләт автоинспекциясе юл хәрәкәтенең барлык катнашучыларын игътибарлы булырга чакыра. Бигрәк тә начар һава шартларында һәм тәүлекнең караңгы вакытында. Җәяүлеләр юл алдыннан тизлекне киметү мөһим. Балаларның юл кырыенда булуы ихтимал булган урыннарда аеруча саклык күрсәтергә кирәк. Машина йөртүче транспорт чарасын калдырып китсә, шулай ук җәяүлегә әйләнә. Бу очракта ул да яктылык кайтаручы элементларны кулланырга тиеш. Яз эт җыелу куркынычы да тудыра. Эт көтләре кешеләргә карата агрессия күрсәтәләр. Әлмәттә хайваннарны тоту кеше һәм сәнәгать предприятиеләренең мөрәҗәгате нигезендә эшләнелә. Әлеге эш ничек башкарыла һәм яз көне хайваннар нинди өстәмә куркыныч тудыра? Шуның турында алдагы минутларда. Двоих как бы мы подловили, третью не совсем получилось, она вот скрылась под здание.
Вячеслав Парфенов шәһәр автомобиль юллары идарәсе территориясендә этләрне тоту нәтиҗәсе белән уртаклаша. Биредә 3 йортсыз эт яши. Аларны тоту предприятие заявкасы буенча түләүле нигездә башкарыла. Эт тотучы башта азык ярдәмендә этләрне җәлеп итә. Берсе үзе махсус камерага керә, икенчеләрне йоклата торган дары кулланырга туры килә. Шуңа да карамастан соңгы минутта 3нче эт кача. Аның артыннан эт тотучылар 2нче көнне киләчәк. Все непредсказуемо, все индивидуально. Барысын да алдан белеп булмый. Бу индивидуаль хаталарны алга таба эштә исәпкә алырга тырышабыз. Кызыклы вакыйгалар, очраклар алар өйрәтә генә. Профессионализм арта. Профессионализм повышается. Экология һәм төзекләндерү департаменты хезмәткәрләре Әлмәт шәһәрен төзекләндерү кагыйдәләрен бузуны кисәтү максатыннан сәнәгать оешмалары урнашкан территорияләрне әйләнеп чыга. Бүгенге көндә оешмаларга 40тан артык кисәтү бирелгән. Шәхси территориядә этләрне тотуның билгеле бер кагыйдәләре бар. Организации, имеющие на своей территории сторожевых собак, обязаны содержать собак. Үз территориясендә сакчы этләре булган оешмалар этләрне ныклы бәйләнештә яки вольерда тотарга, килүчеләрне хайваннар белән кисешү мөмкинлеген булдырмаска, этләрне вакцинацияләү һәм стерильләштерү буенча чаралар үткәрергә тиеш. Этләрне бар тик яхшы аерылып торган территориядә генә эш беткәннән соң территориягә кергәндә кисәтү язуы булган очракта гына бәйдән ычкындырырга ярый. При наличии предупреждающей надписи при входе на территории. Яз көне хайваннар белән бәйле тагын бер проблема барлыкка килә. Күчмә этләр традицион рәвештә көтүгә җыела башлый. Моны төрле чатларда шәһәр халкы да билгеләп үтә. Белгечләр әйтүенчә, яз башында этләр гормоннар артуы аркасында агрессив булалар. Исегезгә төшерәбез, караучысыз хайваннарны тоту халык һәм сәнәгать предприятиеләренең мөрәҗәгате нигезендә башкарыла. Урыны белән гаризаны үсеш департаментына экранда күрсәтелгән адрес буенча яки телефон аша бирергә мөмкин. Язның тагын бер проблемасы ул Әлмәт районында торак зоналар янында төлкеләр саны артуы. Бу кытру авыруның таралу куркынычын арттыра. Узган ел Әлмәт районында бер очрак теркәлгән. Яңа Нәдер авылында песи кытру чире яктырган. Быел булган шикләр расланмаган. Бүген төлкеләр сан кило буенча эш алып барыла. План поставлен с руководством республики, согласовано с животным миром, там, охотниками. Кыргый хайваннар сан кило буенча план республика җитәкчелеге һәм аучылар белән берлектә куелган. Бигрәк тә төлке саны буенча. Узган ел аучылар күбәеп киткән төлкеләрне аттылар. Быел да килешү төзелде. Алар план буенча эш алып баралар. Охотники отстреляли лис. Вот. И в этом году тоже составлен договор, они работают по плану. Хайваннарда кытру авыруын профилактикалауның бердән бер ышанычлы ысулы вакцинация. Аны ветеринария берләшмәсендә бушлай ясарга мөмкин. Башка темаларга. Әлмәт татар дәүләт драма театры тамашачыларына чираттагы премьерасын тәкъдим итте. Рауль Собор романы буенча киноспектакльне режиссер Александр Долматов куйды. Режиссерның ассистенты Татарстанның ат казанган артисты Динар Хөснетдинов. Рауль Собор әсәре буенча куелган фәхрине үтереп ташладылар. Ягъни мәсәлән афишаларда язылганча бер хәянәт тарихын бүген Әлмәт театры артистлары гадәти булмаган форматта, телевизион форматта тәкъдим иттеләр. Рауль Соборның «Фәхрине үтереп ташладылар» романы республикада татар телен саклау һәм үстерү буенча комиссия тарафыннан игълан ителгән ябык әдәби бәйге призеры. Экспертлар аны милли проблемаларга һәм гадәти булмаган сүрәтләү чараларына яңа карашы өчен татар әдәбиятында яңа сүз дип атады. Син бер үзең генә язганда бер төрле күз алдына китерәсең. Күп кешеләр сиңа булыша башлагач, алар үзләренең дә өлешләрен кертә башлагач, әлбәттә дә үзгәрешләр керә. Ләкин инде бу минем беренче генә чыгарган спектакль түгел, мин бу үзгәрешләргә беренчедән әзер, икенчедән бик шат. Спектакльнең режиссеры Александр Долматов тамашачыга 44-ң май аенда Нәфис фильмы буенча билгеле. Әлмәт театры аңа бу проектта нәкъ менә шушы тәҗрибәсенә була катнашырга тәкъдим итә. Өлешчә кино, өлешчә спектакль булган бу эшен Александр үзе өчен олы тәҗрибә дип атый. Әлмәт театры гомумән соңгы елларда бик танылган театр. Быел 80 еллыгында үткәрелә. Шуңа күрә бу артистлар белән эшләмәгән гаҗәеп дәрәҗәдә күңелле, рәхәт булды, чөнки алар бик профессионаллар һәм театр республикада иң профессионал труппаларның берсе бүген, яшьләр ягыннан да. Кайчандыр дуслар булып бер-берләренә терәк булып яшәргә ант ичкән сабакташлар 20 елдан соң яхшы кунакханәдә очраша. Шул дәвердә дуслыктан нибары истәлек калган, һәрбере онытырга теләгән сагышлы вакыйга гына онытылмаган икән. Хатирәләр экранда кино булып калка. Кадрларда сер ачыла, сер ашы һәр геройның 20 ел дәвамында да үзгәрә алмаган холкы да баш калкыта. Шибәр, үзгәрмәгән.
Киноспектакльләр әле татар театрларында булмады. Шуңа күрә менә беренче театрда, беренче спектакльдә шундый сюжет күрергә мин бик шатмын. Менә әле ишектән килеп керүгә башлап китапны күрдек. Күрдек тә китапны алдык та автор кул тамганы да алдык автордан. Шуңа күрә сөенеп карап утырабыз. Субханалла, бу юлы спектакль бик ошый. Ник дип әйткәндә, бу безнең яшьләрне искә төшереп алды, чөнки безнең яшьлектә шулай үтте. Спектакль әлегә бик яхшы бара. 90-нчы еллар вазгыятендә чагылдырган киноспектакль тамашачыны озагына кадәр киеренке халәттә тота. Инде гаделле хөкем сөрде дигәндә генә, хәер, озагын үзеңә килеп карау дөресрәк булыр. Разифа Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген 25 март мәдәният хезмәткәрләре көне. Алар тарихи һәм мәдәни мирасны тулыландыручылар да, талантларны ачарга ярдәм итүчеләр дә, илһам дөньясын күрә, тойымлы белергә өйрәтүчеләр дә. Татарстанда бу өлкәдә 20 меңнән артык кеше эшли. Республикабыз күптәннән зур күләмле халыкара форумнар һәм фестивальләр үткәрү мәйданчыгына әверелде. Аның коллективлары һәм артистлары үзләренең осталыклары белән дөньяның мәдәният башкалаларын яулый. Татарстанның архитектура, тарих, мәдәният һәйкәлләре елдан-ел күбрәк туристлар җәлеп итә. Республиканың мәдәният учреждениеләре безнең горурлык һәм көндәлек кайгырту объектлары гына түгел, Россия һәм халыкара мәдәни процессларның актив катнашчылары да. Спорт темаларына. Бүген Соликамск шәһәрендә 24 яшькә кадәрге юниорлар арасында грек-рим көрәше буенча Идел буе федераль округы беренчелеге тәмамланды. Әлмәт спортчысы Ильяс Зиннуров 67 килограмм авырлык категориясендә мактаулы 3нче урынны яулады һәм Россия беренчелегенә юллама алды. Көрәшче Эдуард Гаджиев һәм Эдуард Жанвилян җитәкчелегендә Олимпия резервы спорт мәктәбендә шөгыльләнә. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.